1049 хадис Ан Аби Хурайрата радыяллаһу анху Абу Хурайра радыяллаһу анху гани нәби пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям хәбәр итә кала шугбатани мин әмрил җаһилия. Ике сыйфат җаһиллек чорының э, ягъни җаһиллек чорыннан булып тора ди. Ятрукухума насу абадан. Ла ятрукуханна ятрукухума насу абадан. Һәм бу ике сыйфатлы кешеләр калдырмаячаклар. Ягъни өммәттә бу сыйфат гел булачак, ди пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәләм. Һәм шул сыйфатларның беренче беренче нәрсә кем искә төшерә? А? Ән-нияха. Ән-нияха, ягъни үлгән кешеләргә елау. Хәзер без аңлатып үтәрбез. Һәм инде ватта а Үлгән кешеләр өчен елау. Әйе. Ваттагну фин нәсәб. Һәм инде икенчесе нәрсә? Ул да булса үзеңнең нәсәбең белән горурлану, я инде икенче кешенең нәсәбен э, хурлау. Икенче кешенең нәселен ничек? Э, хурлау. Таеп. Шейх әйтә фи хазал хадиси э, тахзиру сариху минал вукуги фи. Ягъни бу хадистә ягъни безгә кисәтү, кисәтү шушы ике сыйфатка эләгердән. Шушы ике сыйфатка эләгүдән. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу ике сыйфат э, кешеләрдә бер кашан да бетмәячәк. Моның бу сүзләрнең мәгънәсе галимнәр әйтә, бу аңлатмый барлык кешеләр бу ике сыйфат булачак дип. Юк. Э, ягъни кешеләр арасында кемдәдер бу ике сыйфат һичшиксез булачак. Һичшиксез булачак. Һәм шушы сыйфатларның беренче нәрсә ән-нияхату галәл мәйт. Үлгән кеше өчен елау. Үлгән кеше өчен елау. Һәм инде, әлбәттә, монда сүз бармый, кеше үлгәч, якыннарың үлгәч еларга ярамый дип. Еларга ярамый дип. Юк, аның турында сүз бармый. Монда сүз бара, беренче әл-мураду биха рафгул асват, ягъни елаганда тавышны күтәреп, улап, улап тавышны күтәреп елау. Әйем беренчесе. Э, Вашакку сияб вал э, җуюб, шулай ук киемнәрне ерту. Монда бездә э, чәчләрне йолку, киемнәрне йорту. Бездә, әлхәмдүлилләһ, мондый галәмәт таралмаган, ләкин кайбер илләрдә бу бик таралган. Хәтта кеше үлгәч, аерым бер махсус кешене чакыртып, акча түләп килә хатын-кыз, кычкырып, елап, киемнәрен елап, җыртып шулай торып утыра. Бу бик тыелган. Һәм шуңа күрә хәтта кычкырып елау дагын тыелган, әйе. Әйе. Һәм инде хәзер әйтәм, әйтер, әйтербез, ашыкмагыз. Э, Вашакку сияб ва латмул худуд һәм шулай ук э, биткә сугу, биткә сугу елаганда. Ва куллуха мин умурул җахилия һәм шулай ук э, мәсәлән, елаганда шундый сүзләр әйтү, син мине кемгә калдырдың? Хәзер инде без нәрсә эшлибез? Шундый сүзләр әйтеп елау. Болар барысы нәрсә керә? Ән-нияха. Нияха һәм бу тыелган гамәл. Һәм бу безнең шәригатебездә тыелган гамәл һәм болар барысы, барысы да җәһиллек чорында булган гамәлләр. Нәрсә ул? Нинди мәгънә ул җәһиллек чорында булган мәгънә? Кем әйтә? Гамәл. Кешеләр надан булганда, шәригатьне белмәгәндә, шәригатькә каршы килә торган гамәлләр. Икенче сыйфат нинди булды? Да? Нәсебең белән горурлану. Я инде башка кешенең нәсебен, үзеңнең нәсебең белән горурлангач, димәк, син башка кешенең нәсебен нәрсә? Башка кешенең нәселеннән көләсең. Ва хуа э, ифтикару би хасабил инсан ва тагнуху фи насабил ахарин. Ягъни үзеңнең нәсебең белән, нәселең белән, нәсел белән горурлану һәм башка кешенең нәселенә бөеклек белән, ягъни чирканып карау. Ягъни бүгенге көндә безнең ара таралган сүзләр нинди? Син үзеңнең каян, кемнән, нинди нәселдән булганыңны оныттыңмыни? Ягъни кешенең э, аның әти-әнисен, әби-бабасын искә төшерәләр, аның нәселен күрәләр. Э, син бит шуның шуның баласы дип, син бит шуның шуның кызы дип. Бу нәрсә Бу диндә тыелган һәм бу җәһиллек чорыннан булган гамәлләр булып э, булып тора. Шуңа күрә сәләфләребездән нинди дога килде безнең? А? Кем әйтә? Сәләфләребездән нинди дога килде? Сәләфләребез безгә булган кадәр безгә кадәр булган э, сәләфләр, ягъни гыйлем ияләре нинди дога кыла торган булганнар? Әйтә торганнар, эй Раббым, эй Раббым, мин сиңа, эй Раббым, мин сиңа үзем каршында Үз-үземә биек булудан һәм синең каршыңда түбән булудан сыенам, ди. Мин сиңа үзем үземә, үз-үземә биек булудан һәм синең каршыңда түбән булудан сыенам, дип. Шуңа күрә син бүген нәселең белән горурланасың. Аллаһ аләм, бәлки син Аллаһ каршында иң түбән кешедер. Бәлки син Аллаһ каршында чебенгә дә тиң түгелдер. Һәм бәлки син кемнедер нәселеннән көләсең. Әмма бәлки син шушы Аның нәселеннән көлгән кеше бәлки бу Аллаһның яраткан бәндәседер. Яки бу Аллаһ каршында синең шикелле һәм синең шикелле меңнәрдән меңнәрдән яхшырактыр. Баракаллаһу фикум. Аллаһу әгъләм.